Төмен өлкәсе Россияның иң зур төбәкләренең берсе. Ул 38 район һәм 26 шәһәрне берләштерә. Авыл җирлегендә яшәүче татарлар башлыча Төмен өлкәсенең көньяк районнары Тубыл, Вага, Яркәү, Ялуторда гомер итәләр. Без әлеге районнарның кайберләрендә булып кайттык. Бүген Тубыл каласының татар бистәсе турында җиткерербез. Анда гасырлар аша узып, татар изе саклана. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Менә ул татар бистәсе гомер-гомергә милләттәшләребез гомер иткән урыннар. Бер ягыбызда мәгариф учагы 100 елдан артык тарихы булган мәктәп булса, инде бер ягыбызда 19-нчы гасыр ахырында салынган мәчет. Безнең мәчеткә инде 100 ашу ел. Халык йөри, Аллага шөкер. Кан ашкарат көндүгүл, но Аллага шөкер йөри. Юмаларны үткәсәбез, курбанны салабыз. Ифтарларны кылабыз, Аллага шөкер. Рамазан аенда йылышабыз ипләп. Мәчетнең гомумән татар бистәсенең үз тарихы, аны милләттәшләребез саклый, өйрәнә. Шул татар бистәдә 4 тарихи һәйкәл сакланып калынган. Менә сез күргәнегезчә мәчет, татар мәчете, электә булган татар мәктәп, хәзер инде общеобразовательный мәктәп, электә татар китапханасы эшләп торган шунда, һәм татар садиге, балалар бакчасы. Хәзерге көндә бу садик инде 15-нче мәктәпкә безгә кушылган. Инде электә хәзердә инде без тыгыз элемтәдә эшләп торабыз. Мәктәп эшчәнлеге хакында без тулырак киләсе тапшыруларыбызда җиткерербез. Кыскача гына әйткәндә, әлеге мәктәпнең тарихы бик бай. Ул 1919 елда Нариманов исемендәге башлангыч мәктәп булып ачыла. 1924 елда Надежда Крупская исемендәге 7 еллык татар-башкорт мәктәбе статусын ала. 1951 елда урта татар мәктәбе була. 1968 елдан башлап барлык фәннәр дә рус телендә укытуга күчерелә. Илдә демократик үзгәртеп кору чорында 15-нче мәктәпнең дә яңарыш чоры башлана. Аның белән инде менә 2 дистә ел дәвамында Арамыш районында туып үскән талантлы педагог һәм җәмәгать эшлеклесе Сәид Захир улы Хисматуллин җитәкчелек итә. Мәктәбебез безнеке өлкәдә беренче урында булган. Хәзер инде без күтәрдек статусын мәктәпнең оллы урынга, областной өлкә фестивальләр, конкурс татар укытучыларныкы, татар этно-мәдәни мәктәпләрнеке конкурслары монда бездә үтә. Зур рәхмәт безгә белдергем килә Татарстанга, Министерство образования Татарстанга. Монда безгә булышып, пособиялар белән үткәреп метод объединениялар. Тот опыт, который Казанда бар, без монда транслировать итәбез 15-нче мәктәп аркылы башка татар мәктәпләргә. Бүгенге дилдә без работаем в рамках школы с этнокультурным компонентом, базисный учебный планда 2 сәгать татар тел, 2-нче класстан башлап 11-нче хәтле. А 1-нче класста безнеке түгәрәк формада үтә. И шул татар телене хәзер есть возможность 3-нче сәгатьне, если есть возможность, Санпин позволяет 3-нче сәгатьне суббота көнне без еще үткәрәбез. Әйткәнебезчә, әлеге бер гасырлык тарихны үз иченә алган белем йорты хакында кабат та сөйләрбез. Әлегә татар бистәсе буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бу мәчетне инде таштан, кызыл кирпичтән салдырган кеше Айтмөхәммәтов Туктасын Хаҗи. Ул бу мәчет электә булган агачтан ясалган, 19-нчы гасыр ахырында һәм 20-нчы гасыр башында кирпичтән бу бай сәүдәгәр кеше, меценат кеше Айтмөхәммәтов Туктасын Хаҗи Сафралевич салдырган менә бу мәчетне. Бу инде менә янындагы кызыл балалар бакчасы, аның кияүнә, аннан алда инде Тушаков Алим Ацикеевич дигән кеше салдырган бу кирпичтән. Анда да агачтан ясалган булган йорт. Ул аны кирпичтә яздырып булган. Соңыннан инде ул разоряться иткәннән соң ул купец Алимбай аны Чынбаев дигән Айтмөхәммәтов Туктасын Хаҗиның кияүе Чынбаев Мөхәммәд Сафар дигән кеше сатып алган. Аның күп йортлар булган менә бу урамда, күп йортлар. Татар китапхана менә бу аскөлеше кирпичтән ясалган, өстесе агачтан ясалган. Шунда торган Айтмөхәммәтов Туктасын Хаҗи Сафралевич.
үзенең өйе булган. Беренче катында беренче хатыны, икенче этажда икенче хатыны, өченче хатынына самый любимый хатыны Лейла, аңа отдельный өй салдырып алган янында икенче ике этажлы. Мин ул өйне помню с детства. Хәзерге көндә юк инде ул өй. Менә шундый тарих сакланып калган. Менә сез затлы нәсел дәвамчысы буларак үзегезнең нәселегез турында да сөйләп китегез әле. Менә бу өйләр сезнең нәсел белән дә бәйле бит. Әйе, минем менә бу Кызылташтан салынган татар садиге. Электә менә бу йорт минем олатамның дядясының, родной дядясының салдырган өйе. Мәчетнең янында минем олатамның өйе булган. Алар бай саудагәрләр булган. Даже Англия белән хезмәт иткәннәр. Связь имели, если мануфактурой занимались, мехами занимались. Минем менә олатам конкретно мехами занимался. Зур саудагәрләр булган. Зур саудагәрләр булган. Ул турында Фуат Валиевның Сибирский татары дигән китабы сез беләсез бит. Анда да язылган Тушаковлар тукымы дип язылган. Менә шул Тушаковлар тукымыннан мин. Гаҗәеп бай тарихлы татар бистәсеннән китәсе дә килми. Тагын бер мәгълүмат, әлеге бистәдә ике татар урамы бар. Берсе Зәнкиев, инде безнең атаклы язучыбыз, һәм әнәтеге урам Муса Җәлил урамы исемен йөртә. Мондагы халык сөйләве буенча кайчандыр мәдрәсә дә булган. Гомумән, әле монда ачылмаган мәгълүматлар, вакыйгалар искиткеч күп. Тарихны уку, аны өйрәнү дәвам итә. Ләйсәнә Сыдрыдинова, татарлар, Тубыл шәһәре, Төмән өлкәсе.